Казанда Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан мөфтияте тарафыннан игълан ителгән республика күләм изге әманәт бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Камил Ныгаев, республика казылары, имам-мөхтәсибләр, дин әһелләре катнашты. Татарлар арасында милли дини үзаңны тәрбияләү буенча эшчәнлек алып бара торган иң яхшы мәчетләр һәм иң яхшы имам-хатибларны билгели торган республика күләм изге әманәт бәйгесе туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында һәм татар-мөселман традицияларын саклау, мөселманнарда милли үзаң тәрбияләү, татар телле мөхитне үстерү максатларыннан чыгып 2021 ел дәвамында үткәрелде. Бәйге беренче этапта үткәрелеп, Татарстанның һәр почмагын кулачлады. Бәйгегә килгән материаллар 6 номинациядә бәяләнде. Алар арасында балалар, яшьләр һәм өлкәннәр өчен иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыра торган мәчетләр, гаилә кыйммәтләрен ныгыту буенча һәм электрон масса күләм мәгълүмат чаралары белән социаль челтәрләрдә иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыра торган мәчетләр, шулай ук иң яхшы имам-хатиб номинациясе. Нәтиҗәдә иң яхшы 15 мәчет һәм 3 имам-хатиб билгеләнде. Җиңүче яки призер булып танылган иң яхшы мәчетләр белән имам-хатиблар диплом һәм акчалата призлар белән бүләкләнде.